Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студиядә Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Владимир Путинга Татарстан халкы нинди сораулар белән мөрәҗәгать итте. Айзат Шаймардан күзәтте. Татарстанда рулардына спиртлы эчемлекләр кулланып утырышлар арткан. Яшьләр бүр, яшьләр инде, яшьләр безне кебек катлар хуби бит инде аны. Статистиканы кемнәр бозла һәм кайсы районнар кара исемлектә, болар хакында тулырак Нияз Рахман. Татарстанда ел табибын ачыкладылар. Доктор медицинских наук, доцент. Кем ул татарстанлыларга сәламәт тормыш бүләк итүче? Акча чекләр республика конкурсы җиңүчеләре исемнәре Ләйсән Сабирова репортажында. Татарстанда 5 ай ишендә генә дә төзелеш объектларында 3 кеше үлгән. Куркынычлык сәбәпләрен эш бирүче дә, эшләүчеләр дә үтәсен иде. Бәхетсезлек очракларын кимитү максатыннан ниләр эшләнә? Руслан Хусниддинов материалы. Бензин бәяләрен йөгәнләүдән башлап Чүп яндыру заводы язмышына кадәр узып баручы көннең төп вакыйгасы Владимир Путин халык белән туры элемтәдә аралашты. 4 сәгать ярым вакыт ичендә ул 70-тән артык сорауга җавап биргән. Аралашуның 1-нче сәгатеннән соң Татарстан алынган сораулар саны буенча 3-нче урынга чыга. Аларга җавапларны Айзат Шаймарданов тыңлады. Студияга ягатлауга Владимир Путина волонтерлар каршы алды. Шушыннан ул туры элемтәнең үзгәрешен аңларга мөмкин иде. Быел ул яңа форматта уза. Студияда ике алып баручы, мәгълүмат эшкәртүчеләр һәм волонтерлар гына, элеккеге сыман белгечләр, кунаклар чакырылмаган. Бу халыкка якынрак булсын өчен эшләнгән. Һәм Путинга беренче сорау: Россия бүген нинди юлдан бара? Акмы, карамы? В какой полосе мы сейчас находимся? Мы двигаемся в сторону устойчивого белого цвета. Күпчелек нәрсә чыгарган тагын бер мөһим сорау: физик затлар өчен салымны арттырырлармы? Граждан, которые получают более высокие доходы, начинают различными способами скрывать эти доходы. Так начинается сразу зарплата дополнительная в конвертах и так далее, и так далее. Признано это нецелесообразным. Сообщение из Татарстана. Вчера было 39, сегодня уже 41. Татарстаннан килгән сорауларның берсе бензинга бәя артуга кагыла. Ул бөтен Россияны борчый. Это недопустимо, это неправильно. Но надо признать, что это результат не точного, мягко говоря, регулирования, которое было введено в последнее время в сфере энергетики. Бензинга бәя арту мәсьәләсен Владимир Путин министрга да юллады. На данный момент рост цен остановлен. Мы 30 мая договорились с нефтяными компаниями о замораживании цен. Быелы туры элемтәнең тагын бер үзенчәлеге бу. Төбәк җитәкчеләре һәм федераль министрлар туры элемтәдә утыра. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та башыннан алып ахырына кадәр аралашуны тыңлады. А на третьем месте республика Татарстан. Туры элемтәнең беренче сәгатендә иң күп сорау бирүчеләр арасында Татарстан 3-нче иде. Бу СМС, мобил кушымта, видео ярдәмендә юлланган сораулар. Татарстан халкы Владимир Путинга сорауларны әле бер атна элек җибәрә башлаган иде, аеруча видео сораулар ярдәмендә. Бер төркем ата-аналар һәм яшьләр татар теле язмышы турында кызыксынды. Ә Асинова халкы исә Чүп яндыру заводын бистәдә төзүмәүне сорый. Ә Бөгелмәдән исә 8 яшьлек Рома Путиннан спорт мәктәбен ремонтлауда ярдәм итегез дип мөрәҗәгать итте. Чүп яндыру заводы буенча сорау яңгырады, тик бездән түгел. Речь идет о предприятиях самых современных, с новейшими технологиями, в том числе, скажем, в Японии, где они расположены даже чуть ли не в центре крупных мегаполисов и городов. И работают весьма успешно, никаких нареканий со стороны граждан, которые проживают рядом с этими предприятиями, не имеется. Вот нам нужно идти по этому пути. Зурклы кибистесы халкы күпләп телевизор каршына җыелды. Алар үз сорауларына җавап көтә. Берничә көн элек алар ярты минутлык ролик төшергән иде. Владимир Владимирович. Казанның яңа ген планы буенча бистәдә зур юл салыначак һәм 60 йортны сүтү ихтималы бар. Куркалар, куркуда бар, чөнки күбесе ышанмый. Компенсация была она. Шуңа күрә без шул обращениене Владимир Владимировичка җибәрдек.
Һәм әлбәттә көтәбез аңардан безнең сорауга җавап бирүен. Ну, җавап бирүен түгел инде, шул сорауны үзенең контроленә алуын дип әйтик инде. Владимир Путинга бирелгән күпчелек сораулар социаль тормышка кагыла, пенсия яшын арттыруга президент сак каравын әйтте. Владимир Путин белән быелгы элемтә 4 сәгать ярым дәвам итте. 2 миллион 600 сорауның 70-тән артыгына ул җавап бирергә өлгерә. Ә калган сораулар буш калмаячак, мәсьәләләрне җирле түрәләр хәл итәргә тиеш. Айза Шаймарданов, Альбина Минебаева, Марат Зайдуллин һәм Ренат Сафин. Яңа гасыр каналы. Руль артына салган килеш утыручылар саны арткан, айрыча районнарда хәл мөшкел. Республика буенча соңгы 5 ай ичендә инспекторлар 6000-дән артык исерек машина йөртүчене туктата. Алар катнашында 89 юл транспорт һәлакәте теркәлә. Бу Кара исемлектә әйдәп баручы районнарда бар, Чистай шуларның берсе. Бүген монда Казанның хөкүмәтнең юл диминлеген саклау комиссиясе килде. Чистайда гына түгел, гомумән республика юлларындагы хәлне үзгәртер өчен нинди чара күрәчәкләр? Нияз Рахман. Чистайның кичкенә генә урамнарында да юл транспорт хәлакәтләре еш була. Быелның соңгы 5 айында мондай шундый 40-тан артык очрак теркәлә. Павильон стоит остановочный, и рядом проходит пешеходная зона. То есть нам потенциально опасный участок. Бу Ленин урамындагы иң куркыныч юл чатларының берсе. Биредә автобус тукталышы тиешле урында тормый, район башкарма комитеты рәисе Эдуард Хасанов. Моннан тыш районда руль артына исерек килеш утыручылар саны да арткан. На сегодняшний день в Чистополе возросли дорожно-транспортные происшествия. Бүгенге көндә Чистайда юл транспорт хәлакәтләре саны арту күзәтелә, аеруча үлүчеләр саны буенча. Төп сәбәпләренең берсе руль артына исерек килеш утыралар. Юл билеге буенча Татарстан хөкүмәтенең күчмә утырышы беренче тапкыр Чистайда уза. Татарстан юхи идарәсе башлыгы Ленар Габдрахманов куркыныч очракларны мисалга китерә. Чистай районында руль артына исерек хәлдә утыручылар буенча хәл Котлаулы олар тарафыннан 9 транспорт хәлакәте теркәлә. Мисал өчен 5 гыйнвар көнне Казан-Оренбург юлында исерек машина йөртүче каршы як полосага чыгып, 3 машина белән бәрелә. Нәтиҗәдә 2 кеше үлә, 3-се тән җәрәхәтләре ала. Чистай руль артында исерекләр саны буенча алда барса, Балтай, Шәлки һәм Менделеевский районнарында соңгы 5 айда градус белән берәү дә эләкмәгән. Шулай да кисәтү штрафлар гына бүген күпләрне куркытмый, законнарны көчәйтергә кирәк, ди баш инспектор. Мин шул рәвешле Дәүләт Думасына тәкъдим белән чыгуны сорыйм. Әгәр дә машина йөртүче исерек килеш эләккән һәм транспорт йөртү таныклыгыннан мәхрүм ителгән икән, кабаттан ул бары тик имтихан бирү хокукын 2 елдан соң гына ала алсын. Сәбәпләре төрле. Бүген комиссия утырышында әйтүләренчә, юхиди хезмәткәрләре футбол буенча дөнья чемпионатында тәртип сакларга чакырыла. Татарстан буенча 150 инспектор. Шул сәбәпле урыннарда хезмәткәрләр саны кимегән. Күрәсең, тәртиптә. Исерек машина йөртүчеләргә килгәндә, бирегә күчмә юхиди төркемнәрен җибәрергә кирәк. Инспекторлар сезгә аларны тотырга булышсын. Исерек машина йөртүчеләр бар икән, аның сәбәпләре дә юк түгел. Моны бетерү өстендә эшләргә кирәк. Бүген Чистайда 2 муниципаль хезмәткәр юхиди инспекторларына булыша, шәһәр халкының үз тәкъдимнәре бар. Менә дә бер знак кына дөрес куелмаган. Направо бурларга знак куйган, ну еракта тора. Күренми. Менә шунсы күренми. Теге белмичә кереп китәсең бу якка да штраф салырга мөмкинлекләр инде шунсы бар. Яшьләр бу яшьләр инде ва яшьләр безне кебек катлар хуби бит инде аны. Җитәмәсән инспекторлар, әллә күбрәк булсынмы? Молодежь гоняет. Яшьләр бик уабит, шабалар, иске машиналар, юл транспорт хәрәкәтләре, бу мәсьәлә бик борчулы. Чистай белем бирү учреждениеләренең шәһәрендә хәзер юхиди инспекторлары сакта тора. Бу исә бирегә якынлашучы транспорт чаралары тизлекле кимәсе өчен урнаштырылган. Шунысын да әйтергә кирәк, читтән шактый реаль күрелгән инспекторны бары тик якын айгач кына аның ясалма булганына төшенергә мөмкин. Күчмә комиссия утырышында башкарасы эшләр билгеләнде. Тиешле урыннарда җәяүлеләр өчен чыгу урыннары булдыру, махсус паласалар сызу, зират яннары юлларын тәртипкә салу, мәктәп автобуслары һәм юл фондында калган акчаларны үзләштерү буенча районнар үз тәкъдимнәрен җиткерергә тиеш. Чистайдан Нияз Рахман, Әмир Залюшев, Яңа гасыр каналы. Ә менә Чаллы байкерлары тәҗрибәсез мотоцикл йөртүчеләргә осталык дәресләре бирә башларга мөмкин. Эш шунда ки, юлларда яшь йөртүчеләр һәлакәтләргә еш эләгә. Бүген бу хәлдән чыгу юлын Чаллының баш инспекторы белән байкерлар түгәрәк өстәл янына җыелып эзләде. Шәһәрдә рәсми теркәлгән 4 мотоклуб бар. Уртак фикергә килә алдылармы? Моны Илшат Аюпов җиткерер. Сергей Шурунов мотоциклға бірінші топқыр 28 ел елегі ұтыра. Хазір оннан башқа тұрмышын көз алдына да кетіру алмай. Әлігі темір отыны Япониядан өк қойтартқан. Аның кібіклерінің шалыда өз клубы бар. Тени дарок деп атала. Ну, у нас вообще маленький клуб. У нас 5 человек.
Он уже давно сложился. Біздің клубтан ибары 5 кіші башқаларыны олмейбіз. Уз канунларыбыз бар. Бір-бірімізге ердемлешіп яшейбіз. Бір-біріңе ердем керек болмасын үшін оңлашып ешеу мүхим. Тек яңа байк сезонында шолыда мотоциклшылар торафыннан 25 тәртей бұзушырағы тіркәлі. Категориясы болмаған 12 мотоциклын тіркәмеген. 5 кішіге бір кәтмәт үзілі. 4 мотоциклшы есірік келешті қорлана. К сожалению, жизнь вот показывает, что действительно дорогостоящая игрушка. Бұл шырақлар мотоциклының ешлер үшін қиметлі ойыншық қына болуын дәлелді шоңа көрәбіз, түрлі шаралар көрерге тиеш. Шалыда көптен ішлеп келуші 4 мотоклуб бар. Түнгі бүрілер, юллар көлегесі, құрыш монстрлар хәм фенрир клубы. Біз юл юру қағидаларын өтейбіз де тәжірибелі байкерлар. Аларыны юлларда мотоциклға бірінші күнінгіне отырып шыққан ешлерінің көбеюі бұршы. Совершенно, конечно, другой мир. Вот это вот молодежь на спортивных мотоциклах. Біз 20-шер юл юрушілер бір-бірімізді білеміз. Спорт мотоциклындағы ешлер бүтінлей башқа дүния. Статистика бойынша да юл халекетіне шыраушыларының көбісі тәжірибесіз жүртушілер. Оларыны болдырмау үшін юхиди білен байкерлар бірлесіп жұмыс. Байкерларыны жүрту ұсталығына үйрету курслары ашу ықтималы да бар. Шәһәр юхиди башлығы белән шырашқаннан соң байкерлар шундай фикергә килде. Шәһәрдә яш мотоциклчыларны тәрбияләү өчен төрле практик чаралар үткәрергә кирәк булачак. Шалыдан Илшат Әйүпов, Рамил Зәкиев, Яңа ғасыр каналы. Сегіз бәхетсіздік ұшырағы үш кішінің ғымыр үзілі бұл әлі ел башынан Татарстандағы түзіліш объектларындағына. Құрқынышсызлық қағидаларын өтемі бейтарафлық баштан ашқан бүгін инспекция қызметкерлері рейдқа шықты. Олар шәһәрдегі бір тұрақ комплексындағы түзілішке тексеру өткәрі. Нинди хилафлықларға юлғалар? Рейдтан Руслан Хысындинов. Проходит обязательный вводный инструктаж. Түзілішке журналистларыны да дәулет күзетшілігі инспекциясы вәкілдерін де қалдығы инструктаж ұздырғаннан сыңын алып кірәлер. Әбу мақсус жайланма білән хәр күні барлық ішшілеріні текшірәлер. Мақсус инспекция хәр объектіні жынтықләп текшірә түзішілерінің қасқысынан башлап, қорқынышсызлық тәләпләрінің ғымымен өтәлішіне қадар. Бүгінгі рейтта зор хилафлықлар табылмай закон бойынша түзілішке комиссия келесін ұйышмалар үш күн алдан біләмә қойшақ, алдан кесетілселер де жетішсізліклеріні бітіріге ашықмайлар, андайларыны штрафқа тарталар. Техник безопасын дейткенсе, қарасан, қасқылары жоқ. Кішінің мен әйтсәң де, әйтмәсәң де, аны бұйтан аңламайды. Бейіклерді әшінегенде страховочный ремендар кемейдер. Түзіліш үлкесінде әшілі құрқыныш та жауаплы да бұйылының 5 айындағына Татарстанда әлігі үлкеде 8 бәхітсізлік ұшырағы тіркелі. Үш ұшырақта кіші ғымырларын сақылап қала алмайлар. Соңғы 5 жыл ішінде түзіліш үлкесінде бәхітсізлік ұшырақлары 2,5 тапқыр кемеді. Мұның білен қанағатланырға жарамай. Қорқынышсық сәләпләрін үш беруші де, үшләушілер де өтесін еді. Шол вақытта производствыда, строительствыда бәхістілік ішіраклары болмас. Әлігі ішмада түзілішке ішшілеріні мақсус тітірендіргіш фильм көрсетіп, ішке алар ол Таджикистаннан келген қызметкер турында қызғанышқа қаршы ол бейікліктен еғіліп түшіп өлі. Әлігі фильмнің тәйсір күші зор де білгішілер қарқым келешегін ойлап үшіте башылай. Түзіліш майданшықларында үш тәулік бойы алып барыла, шоңа да именлік бірінші ширатта. Түзіліш майданында еру ұрынлары екіге бөлінген. Бұ елден ауыр техника ері, машиналар, экскаваторлар. Бұ елден біздің строителлер ерелер. Бұ безопасности үшіленген. Мұндай рейдлар дәвам етеше ғадәттен тыш хәл келіп шыққанша кемшіліклеріні орында түзету зарур дейді білгішлер. Руслан Құсынжынов, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Бүгін синоптиклар Татарстанлыларыны кесетті, түнде бек нық суыта шақ, туфрақта температура минус 1 болып, қырауд шешек. Республикада солқыншы хәм яңғырлы хава сақлана. Түнде температура 5-10-нан орты көтерілмейші, күндізді жай жылысы күтесі түгіл, небара 11-16 градус. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының түп шығарылышын қорысыз алдағы минутларда. Дүния чемпионатына мақсус бөлек. Шәк-шәкне һәм футболны нәрсе бірләштерә? Можно купить в качестве сувенира из Татарстана и подарить своим друзьям, близким, знакомым. Райля Вәлюлина репортажында. Футболда Россия командасы жеңсе, кімнер мұйығын құрырға әзір? Жеңсіндер бегейбет, біз Россияның патриотлары. Үміт мұйықлары акциясына қушылушылар һәм қушылмаушылар хақында біздің репортаж. Татарстанда бүгін ел табибы есімін атадылар. Қазанда Ақшешәкләр республика конкурсының жеңушілері белгілі болды. Инсульт артынан жиде операция кешірген хатын қызға ана бәхті бөлек етушілер, өз ауылында бір балада өлмеген фельдшер, тірнәкләндіруінің үр яңа алымларын қолданушылар. Ел табибына машина ашқышын президент тапшырды. Ақ халатты фәрештәләр турында Ләйсән Сабирова.
Татарстанда шундай гадәт бар. Медицина хезмәткәрләре көне алдыннан табиплар ак халатларын матур күлмәк һәм җитди костюмга алмаштыра. Афонендоскоп һәм скальпель урнына кулларында ак чәчәкләр. Бүгенге бәйрәмдә чын күңелдән котлыйм. Хезмәтегез өчен зур рәхмәтләр әйтәсем килә. В республике очень много делается, к счастью, укрепление материально-технической базы и крупные центры, и межрегиональные центры. Очень большая работа идет сегодня по первичному звену. Но самое главное в этой конструкции, системе – это люди. Иң лайықлылары бүгін залда иде. Кін сайын олар татарстанлар сәлеметлігі хам ғымыры үшін күрәші. 4000 пациентны тірнәкләндірген табип, Суғыш ветеранары госпиталі өзәгі жетекшісі Резиде Бадрова. Оның тұрышлығы білән яңа система ғамәлге кірділі. Республика бойынша 17 тірнәкләндіру өзәгі ашылы. Ол бүгін ел табибы есім алды. Доктор медицинских наук, доцент. Я думаю, наверное, основное – это любить свою профессию. Үзішіңні ярату, ауруларға туғыры қолу, хам гражданлық бұрышын тұйу, табиб үшінді ең мүхим сифатлар деп соныйым. Руководство страны и руководство республики поставили. Илхам республики жетекшілігі біздің алға бірнеше бұрыш қоя, туушылар санын арттыру, ғымыр ұзынлығын ұзайту, кадрлар қытлығын бітіру, сифатлы медицина ярдәме көрсету, бір команда болып шегенде аларны өтей алашақпыз. Шундай бірдәмлік өрнегін Қазанның 7-ші номерлі шәһәр хастаханасы МКДЦ РКБ табиплары көрсетті. Олар инсульт кешірген баш ми шешіне жетті операция сатқан 36 яшлы Гүлнара Абдуллинаға ана болу бәхеті бөлек етті. Табипларны өзіншәлікле ұшырак номинация. В любой момент могло случиться непоправимое. Сөтіл маслық хаттай осы қорқынышы бар еді. Онаны да, боланы да юғалты алайдық. Әмі хатын қызның шанышы хам табипларының ұсталығы еклілік шырын яқшы ұздырырға мүмкінлік берді. Я сказал, Бог дал, надо рожать. Вот я согласилась на этот. Я очень благодарна своим врачам за все. Зәй хастаханәсендә балалар табибы Григорий Абрамов районда неврология аурулары булган балалар өчен махсус кабинет аша. Ел саен 100 сабый тернәкләндерелә. Аның хезмәтен беренче звено табибы номинациясендә бүләкләделәр. Балтач районының Субаш ауылында 30 елда бер бала да әни дә үлми. Бу күрсәткеч өчен фельдшер Рушани Ахмәтшина елның медицина хезмәткәре дип табылды. Александр Дубровский тырышлыгы белән Россиядә беренче тапкыр яман шышны кисәтү буенча халыкны тикшерә башлыйлар. Ул сәламәтлек саклау өлкәсе легендасы. Алексеевск район хастаханасы фельдшер-акушерлык пункты мәдире Зефер Сафин Қазаннан автомобиль белән китә. Аның қорамағында 900 пациент. Мұңарша жәйәу ири торған була. Бүгін президент қолынан ачкыш алды. Біздің мәмінді скромный труд, шулай бек жоғары бәйләнген үшін, біз бек шарт. Меңа бұ, конечно, неожиданность. Конкурс был 11-ші тапкыр узды. Женушілеріні министрлік қаршындағы Иштимағы Совет Татарстанлыларының интернеттағы тоушы білен сайлайлар. Лесен Сабирова, Айгіл Бәдрединова, Данил Филатов, Йоңғасыр каналы. Оларның тұрмыш девизі отанға фидақар хизмет ету, бейк отан соғышы қырларында ятып болған хәр солдатның сүйеклерін табып өз иліне қойтару. Бұйыл снежный десант эстабар отряды ұйышуға 50, әйешлерінің отечество ұйышмасы барлыққа келуге 25 ел. Бүгін Ленин есіміндегі мәдениет йұртында тонтоналы шырашу ұзды. Бүгін әлігі ұйышма 62 эстабарлар түркімін бірләштіріп тұра. Олар сәхнеде гимнарын башқардылар, 30-40 ел ілік бірге ішлеген дұстары білен шыраштылар. Иң лайықлы әзләушілерге мақтау грамотлары тапшырдылар, яу қырларында ұзған экспедиция. Сілерін іске алдылар, әмінісі оларының еші өрәуші. Сіз футбол тәмі келген шек-шектен ауыз итерге тілейсіз ме? Хазір мұндай мүмкінлік бар. Қазанның икмәк заводлары дүния чемпионатына деп мақсус дизайнлы шек-шек пішіре башлаған. Чемпионат жанатарларын тағы нендей сюрпризлар кітә? Райла Вәлеулина білішіп қойтты. Қазандағы икмәк заводында эшләүчеләр ашлы өскән кырларга гына түгел, футболныкына да битараф калмый. Предприятие дөнья чемпионатына сюрприз әзерләй. Җанатарларга сувенир күчтәнәч бурлык шәк-шәк пешерәләр, чөнки туристлар республикадан иң күбе шушы милли ризыкны алып китә икән. Биредә әлеге тәмтемне көненә 3 тоннадан артык әзерлиләр. Шәк-шәк пешерүче төркле эш. Күбелеше автоматлаштырылган булса да, кул хезмәтеннән башка мөмкин түгел. Шәк-шәкнең сыйфатында, тәмендә пешекчеләр үзләре тикшерә. Шын күңелдән тырышып-тырышып ясыйбыз. Бал үзе тәмле, кешкәе, иң бал бит иң кыйммәтле әйберләрдән берсе дөньяда Аллаһ Тәгаләнең уйлаган әйбере. Тырыш хезмәт нәтиҗәсе бирдә күрсәтелгән. Изләгән тартма арасында иң арылып торганы менә монсы. Ул махсус чемпионат өчен әзерләнгән.
Тортманың дизайнында түп үстінлік қызыл хам сары түслерге берілген. Сарысы шек-шекін тасвырласа, қызылы визит Татарстанның бренд түрі. Қапқа милли безеклер үстеу, туристлар алдында оның қиметін тағын дарттыра. Наша задача, чтобы за счет красивой и узнаваемой упаковки. Төп бұрыш туристлар аны күштенеш боларақ олсын, яғни 10-20 шар тортма дусларына, туғанларына, яқынларына деп алып кетелерін тілейбіз. Шек-шек шай білен тәмлі. Шуңа қозанда су шешелерді милет түсімір алған. Туристларды қызықсын ұяту мақсатынан сауыт тұшылығының 8 түрлі вариантын тәғдем етелер. Мұннан тұш планда толқыш қалай бәхім қозылықтында визит Татарстан бренді білен шығару. Ройля Вәлеулина, Илшат Мұхаммәтов, Яңа ғасыр каналы. Мұйық үміт ұята. Бүгін ел қолқы өзек канал алып барушысы Иван Ургантның тәқдемі тұрында сөйлеші. Ол Россияның футбол бойынша жиылма командасы баш тренері Станислав Черчесовқа күш беру үшін үміт мұйықлары деген акция башлады. Мұйық үстіріп, социал шілтерге фотоғына қойырға керек. Бұл шараға бүгін біз де қошылдық, һәм ең мұйықлы татарстанлылардан Россия жиылмасына мұйық қына болушыр ма деп сұрадық. Тренеру сборной России нужна наша поддержка. Против него сейчас все, и прогнозы, и погода, и законы физики. Маяклы тренерға, маяклы ердем керек. Оңа Иван Ургант алынды. Бетін ижап тіркімі білен ирін үстіне ен үстіріп шықты. Мы начинаем акцию поддержки. Маяклы фотоларыңызды «Усы надежды» хэштегі білен социаль шелтерге қойығыз. Михаил Боярск, Александр Друзь, Никита Михалков, хамхатта Надежда Бабкина акцияға қошылды енді. Уйын ішіні білен күплер бұ шақыруға қошылды. Бізді жилма команда ішін жалатабыз. Бітін редакция білен мұйық үстірдік. Дизайнеріміз ойыру шатырышты. Мы збреем наши усы только в случае победы сборной России. Татарстанның мұйық ертушілері тарихи уақыға оңайынан мұйығын кырып отырға әзір ме? Чемпион қалуларын тілейм, жеңсіндер, беге бет, біз Россияның патриотлары. Лекен мен мұйық қатеме ешекмін, чүнке мен мұйығымды кырып атсам, мен аны тәжірибеде санап қарағаным болды, анлар мені танымайлар, мені сәнешім, мені білі сәнешмейлер. Если чемпион будет обязательно. Нагыл побреюсь. 45 жылында хатыным мұйығымна қырырға қоша. Қырғаным йоқ. Орган қошқанға ғына мен мұйығымна қырып тұра алмайым бүтінді. Анары, ағарда мұйығымна қырсам, мені оқушыларым танымай аса. Мұйығымда қарам, шешінде қарам. Мен, менде батырлықлар бар, недашым әшілерге әзір, әгер біздің жиылма команда ұтса, әкен менің бек зор шегім бар. Я легко соглашусь пожертвовать и усами, и даже своей бородой, потому что прекрасно понимаю, что этого не случится. Жиылма команданың жеңуі бик тонсық болса да, халық мексіз қолырға риза түгілі көресін ойын нәтижесі шик оятан, герше бөлеге қызықтыра тұрған. Победитель получит право сыграть на поле вместе со сборной России, выйти на поле на 20 минут во втором тайме матча с Уругваем. Александр Забирова, Альбина Асылгараева, Ирек Хабибуллин, Руслан Хасметинов, Рамзель Гарипов, Йоғасыр каналы. Әлігі сағатқа шынды мәхлімет спорт яңалықларын менің коллегам Елдар Сафиулин жеткірір. Елдар, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Айгел. Футбол бойынша дүния чемпионатына әзірлік нешік бара? Дүния чемпионатына әзірлік 100%, енді қой бір жиылма командалар Россияға келе де башылады. Спорттағы бұл һәм башқа яңалықлар турында қысқа рекламадан соң Яңа ғасыр каналында ғана қалыңыз. Хороший вкус приносит удачу. В честь 20-летия торговой марки РМ. До конца августа покупай колбасы и мясную продукцию РМ с эмблемой акции, регистрируй промокод и участвуй в розыгрыше путешествия и денежных призов. Колбасы РМ. Удача нам по вкусу. Успейте на чемпионат грандиозных скидок в автоцентр марка Nissan. Только в июне заберите свой Nissan без дилерской наценки. Звоните 4-5-3-1. Казанские ведомости. Газета о Казани и Республике. Газета для дома и вашей семьи. Три разных индекса на любой вкус. А еще подписчики Казанских ведомостей могут подать бесплатное объявление. Кто против, я за. Хватит мечтать. В автоцентре «Марка» пора покупать. Только до конца июня японский «Датсун Ондо» всего за 359 тысяч рублей. 4-5-3-7. Неважно, кто вы, за кого болеете и как играете, все равно выиграете. Крутите колесо побед и получайте скидку до 100%. LED-телевизор Samsung всего за 14 999 и скидка до 100% на покупку. Ждем вас в Эльдорадо! Біз түрлі, түрлі ішлер башқарабыз, түрлі жерлерді яшейбіз, ой қиялларыбыз түрлі. Әмі біздің барығызында Шахри Қазан бірләштірі. Шахри Қазан сенің ішін, сенің тұрында. Мен язылдым, сен де языл. Газетаға язылышыларының білдіру қам құтлаулары бұшлай басыла.
Артистлар куб, ләкин ул берәү. 30 ел сезнең белән бергә. Күптән көтелгән юбилей тамашасы. Йолдызлар котлавы. Юмор иң яхшы популяр хитлар. 1 августтан алып 9-ына кадәр. 13 августтан алып 19-ына кадәр Галиаскар Камал театрында 30-нчы сезон. Салават концертлары. Футбол бойынша дүния чемпионаты башланырға төп түгел бір атна уақыт қалды. Россия жилма командасы FIFA рейтингінде 4 басқыш осқа түшкен. Хәзір олар 70-ші орында, бұл рекордлы түбен көрсеткіш. 1-ші орында Германия, 2-де Бразилия, 3-де Бельгия. Спорт акробатикасы белән шұғылданушы Татарстан қызлары Россия көлемінде иң алдыңғылар ретінде. Спорт акробатикасының башка төрләрдән төп айырмасы шунда, мында бер генә катнашучы түгел, ә команда чыгыш ясый. Әлеге төрдә спортчыларны яшьтән үк төркемнәргә бүләләр. Диана белән Алия 11 елга якын бергә шөгыльләнә. Шул вакыт эчендә алар төрле ярышларда җиңүләр яулау белән бергә спортчы буларак та зур тәҗрибә туплаган. Мы делаем общую работу. Без уртак эшне башкарабыз, бары тик бердән булып шөгыльләнгәндә генә спортта җиңүләргә ирешергә мөмкин. Икәүләп ярыша торган төр миңа күбрәк эш парлап чыгыш ясый торган төргә нык ияләштем. Спортчыларны бер-берсенә туры китереп сайлап кую да бик катлаулы. Әгәр аларның авырлык буйлары тәңгәл килмәсә, имгәнүләр булырга мөмкин. Шулай ук аларның яшьләрен дә исәптә тотарга кирәк. Бергә шөгыльләнүче спортчыларның яш аермалары никадәр азрак булса, шулкадәр нәтиҗәлерәк. Кызлар арасында 2 яш аермасы ул иң яхшысы. Акробатика ярышларына 3 атна алдан әзерләнә башлыйлар. Шул вакыт эчендә спортчылар музыка белән бергә барлык хәрәкәтләрне үзләштереп өлгерә. Ә иң күңелле мизгелләр ул спорт костюмы сайлау. Киемне тегү тулысынча әзерләү өчен 1 айга якын вакыт китә. Күптән түгел Воронежда спорт акробатикасы буенча Россия чемпионаты узган иде. Чаллы кызлары анда команда исәбендә 1-нче урынны яулады. Хәзер спортчылар июнь ахырында узарга тиешле халыкара стартларга әзерләнә. Чемпионнарга уңышлар телибез. Татарстан спортчысы Камилла Гайнуллина шашка буенча Россия беренчелегендә приз урынга лаек булды. Рәшит Нәҗмәтдинов исемендәге шах мәктәбендә укучы кыз 11 яшькәчә катнашучылар арасында бронза медаль белән бүләкләнде. Алдагы көннәрдә теннисчылар да Казанга җыелып, җиңүчеләрне ачыклаячак. Җәйге каникул балаларга ял итү генә түгел, ярышларда катнашу өчен дә бик кулай вакыт. Бу атнада Казанда теннис буенча Россия беренчелеге башлана. Анда 13 яшькәчә булган балалар аерым һәм парлы төрдә осталыкларын күрсәтәчәк. Теннис академиясендә 80-нән артык катнашучы чыгыш ясар дип көтелә. Татарстанданнан Роберт Галиуллин, Самат Закиров, Карим Шамсетдинов һәм Балина Кратюк якларга әзерләнә. Ярыш 9 июнь көнне старт ала. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен хаватыр эше белән дәвам итә. Сыйфатлы һәм арзан аш бүлмәсе телисезме? Даниэль Мастер моны шуңа ашырыр. Июнь айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Даниэль Мастер, Казан, Восстание, урам 23 йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта бөгелмә булды, Азнакайда яңгырлы, температура 16 градус була. Төньяк көнчыгышта түбән Кама, Актаныш, Алабугада урны белән яңгыр көтелә. Температура шундый ук 16 градус. Төньякта Минзеле, Әгерче, Менделеевскида бераз яңгыр яуып үтәчәк. Температура 15 градус була. Төньяк көнбатышта Орша, Кукмара, Балташта урны белән яңгыр булу ихтимал 15 градус. Көньяк көнбатышта Болгар, Бош, Апрелидә шулай ук урны белән генә яңгыр явачак, температура 17 градус була. Үзәктә Чистай, Нурлат, Аксубайда синоптиклар урны белән яңгыр вәгъдә итә. 16 градуска кадәр җылы булачак. Алдагы көннәрдә температуралар бераз гына түбәнәйә, яңгырлы көннәр дәвам итә. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Южный сауда күңелләш үзәгендә мир динозавров белән веселый мультяшки күргәзмәләре ачылды. Алар ялсыз, иртәнге 10-нан кичке 10-га кадәр эшли.
Казан, Чингу проспекта, 91-й йорт, 1-й код. Приглашаем в ТРЦ «Южный» на выставку «Веселые мультяшки». Вас ждут двигающиеся герои любимых мультиков. Справка по телефону 267-39-80. Айнда Башхлабыз Дашулеох Йонгарла. Температура 16 градустан, 18 градуска хабаршила. Куньокун Батуштан Кышлежил. Атмосфера басымы Тургамеш Бағынасының 752 мм дәшкелді. Хоның шауштырма шадымалыға 47%. Жердің магнит қыратыныш. Топсуру охрана сезнің үшін тағын бір файдалы мәхілмет. Хауатрышыны иғанашесі Фармте клиниксы. Термекс Израиль аппаратында ауыртусыз, хамоперациясыз Европа стандартлары бойынша аденома білян простатитны дауылау. Қосандағы телефон 292-66-77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292-66-77.